Хахлама. Сәлам, дустым. Бүген мин сине рус халкының милли бизәге хахлама белән таныштырырга телим. Мондый бизәкләрне синең күргәнең бардыр мөгаен. Әйдә, хәзер аны бергә ясыйк. Әзер булсаң, ак кагаз битен һәм төсле карандашларыңны ал. Әйдә, чәчәкнең түгәрәген һәм алты тажын да ясап куйык. Тажларны күп катлы итик. Алай рәсемебез катлаулырак һәм кызыклырак булыр. Рус халкының бу бизәкләрен айрым сәнгать төре дип атарга да була. Бик күптән Идел буенда яшәгән славян халыклары үзләренең табак савытларын һәм башка кирәк-яракларын төрле чәчәкләр белән бизи башлый. Бу сәнгать хахлама дип аталган җирлеккә якын авылларда барлыкка килә. Шуңа бизәкләрне дә хахлама дип атыйлар. Ә хәзер икенче чәчәгебезне дә ясыйк. Әйдә, монысын сабактан башлап карыйк әле. Яле, чәчәкләрнең монысына 5 таж ясыйк. Хахламаны агач әйберләргә, төрле савыт-сабаларга һәм хәтта кашыкларга ясыйлар. Хахлама бизәкләрен дулкын-дулкын ясап, бөтен өслекне рәсем белән тутыралар. Андый әйберләрне озаклап карап утырырга була. Чәчәгебезгә нидер җитми сыман. Менә монда яфракны әйләндерелеп куелган йөрәк кебек итеп ясасак, матур була. Яфракны ясап бетергәч, рәсемебезнең өске ягына бераз җимешләр өстәргә тәкъдим итәм. Бүгенге көндә хахлама рус милләтенең бер символы булып тора. Аның белән хәзер табак савытны гына түгел, киемнәрне һәм хәтта уенчыкларны да бизиләр. Гадәттә хахламага кызыл җиләкләр, миләш, чия, балан ясыйлар. Алма да ясарга була. Пөхтә итеп ясарга тырыш. Әгәр буш урын калса, анда тагын яфраклар яки җимешләр өстәргә була. Рәсемебезнең иң кызык өлешенә җиттек. Аны буярга вакыт. Төсле карандашларың яныңдамы? Әйдә, башта кызыл карандаш белән рәсемнең кайбер детальләрен буйык. Җимешләрне, чәчәк тажларында. Хахламаны башка бизәкләр белән бутап булмый. Чөнки ул бик үзенчәлекле, төсләре дә аерылып тора. Элек-электән хахламаны буяуда берничә генә төс кулланганнар. Нинди төсләр икәнен аңлагансыңдыр инде. Кызыл, сары, кара. Кайчакта яшел белән кызгылт сары төстә өстәлгән. Әйдә, кечкенәрәк детальләрне яшел төс белән билгеләп куйык. Сары төс белән рәсемнең калган өлешләрен буясак та була. Бик матур чыга, шулай бит? Борынгы заманнарда хахламаны уйлап тапкан җирлек Идел буенча зур сәүдә юллары уза торган булган. Матур бизәкле табак савытлар, кашыкларга кызыгып, сәүдәгәрләр аларны хәтта чит илләргә алып китә торган булганнар. Шулай безнең җирлекләрдә уйлап табылган әйберләр Урта Азиягә һәм хәтта Һиндстанга хәтле барып җиткән. Менә сиңа мә! Хахламаны бүгенге көндә дә үз итәләр. Хәтта сувенир эшләнмәләрендә дә сурәтлиләр. Каралы, рәсемебез ясалып та беткән икән бит. Минем белән рәсем ясаганга рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау бул!